Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада дәүләт программалары ничек үтәлә? Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Күкмара һәм Балтач районнарында булды. Батырлык дәресләре дәвам итә. Казан кадет мәктәбендә Россия хезмәт даны экспедициясе вәкилләре белән очрашу үтте. Казанда 17-нче Халыкара мөселман киносы фестиваленә әзерлек бара. Фестивальнең быелгы үзенчәлекләре нәрсәдә? Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Күкмара һәм Балтач районнарында булды. Күкмарада универсаль спорт комплексы ачылды. Яңа спорт манежы иң югары стандартларга җавап бирә. Туплы уеннар, көрәш, бокс һәм фитнес белән шөгыльләнү өчен иркен заллары бар. Җирле сәнәгать мәйданчыгында 240 яңа эш урыны булдырылган. Биредә савыт-саба җитештерәләр, президентка 600 малга исәпләнгән яңа сөт комплексын күрсәттеләр. Фермерлар, эшмәкәрләр, авыл җирлекләре башлыклары белән очрашуда урып җыю компаниясе барышы турында фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов шулай ук Балтач районында булды. Ул анда 20 урынлы балалар бакчасын ачуда катнашты. Ә мәктәпкә җыенырга булыш акциясе кысаларында 1-нче сыйныф укучыларына мәктәп кирәк-яраклары тутырылган букчалар тапшырды. Рөстәм Миңнеханов яңа экопаркны карады. Аны дәүләт программалары нигезендә төзекләндергәннәр. Җирле аграрийлар белән очрашуда президент авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына терлекчеләргә азык сатып алуга ярдәм итү вариантларын карауны икләде. Әлбәттә, Күкмара моторына үсеп килә. Без менә килүгә карап чыктык эш урыннары, яңа производстволарны. Шул чакта күрәбез, ничек итеп халык төзи, ничек Күкмара үсә. Россия Дәүләт Думасына сайлауларга 1 ай вакыт калды. Башкалабызның Мәскәү мәдәният үзәгендә бушлай агитация һәм дебатлар өчен телевидение һәм радиода эфир вакыты бүленде. Дебатларда катнашучыларга быел катгый таләпләр куелды. Эфирда чыгыш ясаучылар битлектән, авыру билгеләрсез ютәлләмәскә, тән температуралары тиешле нормада булырга тиеш. Илдәге санитар-эпидемиология хәл шуны таләп итә. Киләсе атнаның сишәмбе көнне, ягъни 24 августта, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе дебатлар башлана. Дебатлар Россия 1 һәм Россия 24 телевизион каналларында, шулай ук Татарстан радиосында 4 атна дәвамында 16 сентябрьгә кадәр үткәрелә. Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатлар сайлаучыларга үз позицияләрен җиткерә ала. Яңа спорт заллары һәм мәйданнары төзекләндерелгән мәктәпләр, балалар бакчалары, сәнәгать һәм агросәнәгать күрсәткечләрендә үсеш саннары. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Идел-Аръягы районнарына сәфәр вакытында республика программаларының һәм федераль проектларының үтәлешен бәяләде. Буада парламент рәисенә яңа спорт залларын күрсәттеләр. Тәтеш районында агросәнәгать үсеше турында сөйләделәр. Шикәр заводы микрорайонында 2000-гә якын кеше яши. Төзекләндерүчеләрдән соң җирле парк халыкның яраткан ял итү урынына әйләнде. Йөгерү, велосипедта йөрү юллары, тренажерлар һәм таганнар бар. Отдыхают не только взрослые, отдыхают дети. Парк искиткеч матур. Без шәһәребезне яратабыз һәм горурланабыз. Какие оценки будете учиться? Я на 5. Я тоже на 5. Тагын 2 атнадан соң 400-дән артык бала 1-нче сыйныфка укырга бара. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аларны шәһәр паркында сәламләде. Ул яңартылган скверны, шулай ук яшьлек спорт мәктәбендә бәяләде. Биредә волейбол федерациясе җитәкчесен мәктәп волейбол лигасы чемпионнары каршы алды. Учиться хорошо, заниматься спортом, его величеством волейболом. Я как президент Федерации волейбола республики буду за этим с удовольствием наблюдать. Бу егетләр иң яхшы чыгарыр сыйныф укучылары, районның горурлыгы. Алар олимпиада, бөтен Россия ярышлары җиңүчеләре, бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары балл җыючылар. Фәрит Мөхәммәтшин яшьләрне кызыксындырган сорауларга җаваплар бирде. Импульс универсаль комплексы буа халкының физик үсешенә яңа этәргеч ясады. Ул 1 еллык ачылды. Биредә волейбол, баскетбол, мини-футбол, көрәш буенча зур турнирлар узды. Татарстанда республика президенты программаларын гамәлгә ашыруның мондый мисаллары аз түгел. Бу хакта район активы белән очрашуда сүз барды.
Вот посмотрел спортивные объекты, они, конечно, очень городского уровня. И самое главное, насытили такой активной там спортивными мероприятиями. Занимаются дети разных возрастов на снарядах, на спортивных площадках. Это говорит о том, что и здоровье этого поколения будет в надежных руках. Игеннәрне урып җыю көн үзәк бурыч. Зандаш Тәтеш районының Бакырчы хуҗалыгында бертөпле культураларны җыеп амбарга урнаштырганнар инде. Кукуруз, шикәр чигәндәрен җыеп аласы, терлекләргә кышка асык әзерлисе бар. Терлекчелектә дә саннар күпләргә үрнәк. Бер сыердан урнаша көнлек савым 16 килограммнан артык. Фәрит Мөхәммәтшин хуҗалыклар җитәкчеләре һәм авыл җирлекләре башлыклары белән аралашты. Вы думаете, что это к сентябрю созреет? Ну, осенний сев трав, думаю, Зайдет? Зайдет, да. Надеюсь на это. Узган 3 елда авыл җирлеге сизелерлек үзгәрде. Республика федераль программалар ярдәмендә күп функцияле үзәк, фельдшерлык пункты, универсаль спорт мәйданчыгы төзелде, юллар ремонтланды. Авыл халкы акчасына зыярат, чишмәләр төзекләндерелде. Бу районнарда булганда без авыл хуҗалыгының состояниесын әйтик, андагы эшләр белән кызыксынып, уборка мәсьәләләрен, урып җыю мәсьәләләрен карап, тагын да киңәшләшеп, ниндидер яңалык, яңа ярдәм сорыйлар, аларны кайткач бергәләп уйлашырга насыйп итәбез. Эшләнгән эшне халкыбыз күрә, үзебезнең җитәкчелеккә, президентка ышанычын күрсәтерләр дип өметем зур. Хәзер җирлек советында уңайлы шартларда эшли. Бакырчыда республика программасы буенча төзелгән җирле башкарма комитет бинасында ачтылар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Буа һәм Тәтеш районнары. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәбендә тагын бер матур очрашу булып узды. Россия хезмәт данында исемләнгән халыкара комплекслы экспедиция вәкилләренең чираттагы тукталышы Казанда оештырылды. Толырак киләсе язмада. Яшь буын вәкилләре өчен әлеге очрашу бик урынлы булды. Әле генә башлангыч сыйныфны тәмамлап, кадет мәктәбендә укырга теләк белдергән һәм инде анда укыган балалар өчен батырлык дәресләре, туган илне, туган җирне, әти-әни, әби-бабайлар батырлыгы турында сөйләшүләр оештыру яшь буын күңелендә бары тик матур хисләр генә тәрбияли. Оештыручылар да нәкъ шуны күздә тотып эш йөртәләр. Тепло, радушно принимают в Казанской кадетской школе. Безне Казан кадет мәктәп интернаты бик җылы каршылады. Мәктәп һәм аның музее белән таныштырдылар. Җиңү паркында булдык. Казан шәһәренең хезмәт батырлыгы темасы буенча семинарда катнаштык. Арбузов музеен карадык. Ә менә бүген кадет мәктәбе балалары белән очрашуда катнашабыз. Без 2017 елдан бирле шушындай экспедицияләр оештырабыз. Тематик яктан ул һәр елны үзгәреп тора. 17 елда экология, әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча булса, 18-19 елларда Япония-Россия дуслыгы елы уңаеннан. Үткән ел биек җиңүнең 75 еллыгына багышладык, ә быел исә хезмәт батырлыгы турында зур кичәләр оештырабыз. Билгеле булганча, Россиянең 32 шәһәре хезмәт даны исемен йөртә. Biz инде 2 ай юлда 15 мең чакрым юл үттек. 19 сентябрь көнне Кремль мәйданына кайтып җитәрбез дигән өметтә калабыз. Курсантлар әле генә сынау үтү өчен оештырылган лагерьдан кайтып, әти-әниләре белән очраштылар. Сизелеп тора, балалар хәрби дәресләрне үзләштерә башлаганнар. Алар өчен хәрби һәм хезмәт батырлыгы зур үрнәк. Мин бик шатмын. Безнең балаларыбыз, безнең малайларыбыз кадет мәктәбенә керәләр. Алар патриотик лагерьдә бер атна булдылар. Менә монда ирләр, безнең балаларыбыз, безнең малайларыбыз белән очрашалар. Алар бер-берсенә тәҗрибә бирәләр. Бүгенге көндә мәктәпләрдә патриотик тәрбия бирү иң мөһим әйбер. Һәм менә бу очрашу шушы иң мөһим әйберләргә керә дип әйтим.
Әлеге экспедицияның төп максаты да яшь буынга шәһәрләребез даны турында мәгълүмат бирү. Үзе исән чакта Борис Кириллович Кузнецов Владимир Владимирович Путин белән очрашуга Казаныбызның хезмәт батырлыгын раслап, үтенечен әзерләп бара. Бүген Казан Россиянең шәһәрләр даны исемлегендә. Кадетларны ул бала килгәч мәктәпкә ул балага акыл гына бирү түгел бит, аны әле әзерләргә кирәк бу тормышта яшәргә, шулай бит. Ул тормышта яшәр өчен аның күңелендә, аның ишендә үк булырга тиеш менә шушы эшчән кешеләрне яратып, аларга хөрмәт биреп, аларга менә шундый үсәргә кирәк. Аны монда өйрәтмәсәң, яшьтән үк аннары өйрәтеп булмастыр дип уйлыйм без. Өлкән кешеләр киләләр, эшләгән, күргән, бик очрашабыз менә безнең Татарстанда бик көчле бар общественная организация Герои Татарстана. Менә алар белән үзләренең эшләгән вакытларын, нинди авырлыклар булган, ничек ул авырлыкларны кичергәннәр алар. Аларны балалар белергә тиеш. Ничек менә сугыш вакытында геройлар хезмәт иткән. Балалар өчен ул бик файдалы нәрсә дип уйлыйбыз без. Менә аларга акыл бирер өчен әйтәм бит, менә бала укыр өчен анарга акыл кертергә кирәк. Бала акыллы булсын өчен аны укытырга кирәк. Экспедиция Мәскәүнең Кремль мәйданыннан башланып, бик күп шәһәрләребезне үтеп, яңадан Кремль мәйданында тәмамланачак. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Урта диңгез курортлары урынына Нократ елгасы ярына. Мамадышта шәһәр көненә төзекләндерелгән яр буе паркын ачарга җыеналар. Яр буен 10 ел элек тәртипкә китерә башлаганнар. Шәһәр пляжын яңадан проектлаганнар. Кояш ванналарын кабул итү зонасыннан тыш, анда берничә бассейн, парлы, төрек, тузлы мунчалары, пляж волейболы мәйданчыгы комплексы була. Шәһәр пляжы муниципалитетка карый, анда теләгән һәркем ял итә ала. Нократ яр буеның озынлыгы 4 километрдан артык. Шәһәр пляжыннан тыш ул аттракционнар, фонтан мәйданнарын, җәмәгать киңлекләрен үстерү буенча республика президент программасы буенча 3 ел элек төзелгән яшьлек скверын үз эченә ала. Ә федераль программа буенча спорт мәйданчыклары, ял итү зоналары күлләре булган яр буен төзекләндерәләр. Көн үзәк яңалыкларга килгәндә республикада ковидтан мобиль прививка пунктлары эшләүләрен дәвам итә. Медицина хезмәткәрләре махсус автомобильләрдә Татарстанның барлык шәһәрләрендә йөри. Иң мөһиме, алдан язылырга кирәкми. Әлеге хезмәтнең уңайлыклары турында киләсе сюжетта. Гадилә Альмиева ковидтан прививка ясатыргамы юкмы дип озак уйланган. Мобиль бригада килгәч, бу ниятен чынга ашырга уйлаган. Я прививаться как-то боялась, но когда в нас... Башта мин прививка ясатудан курыктым. Ә без яшәгән ишек алдына вакцин ясарга шундый машина килеп җиткәч, тәвәккәлләдем. Худайга тапшырып, прививка ясатырга булдым. Бу чиратта барысы да бер-берсен белә. Бер ишек алдында күрешеп торалар. Очрашкан чакларда прививка ясату турында да гәпләшкәннәр. Күчмә пунктта аларга 2 төрдәге Спутник V һәм Спутник Light вакциналарын тәкъдим итәләр. Люди говорят, проверено, знакомые, что она менее такая безболезненная и сидящая. Түбән Камада күмәкләп ковидтан прививка ясату акциясы беренче тапкыр гына узмый. Аның төп бурычы коронавирустан вакциналаштыру процедурасын мөмкин кадәр уңайлы итү. Удобно, никуда ходить не надо. Бер кая да барып торасы түгел. Бигрәк тә эштән соң поликлиникага барырга, алдан язылып чираттырырга да кирәкми. Күчмә пунктта вакцинация ясауга алдан язылып куярга кирәкми. Үзең белән паспорт, СНИЛС һәм медицина полисы булуы гына шарт. Ләлә Зайнуллина, Анастасия Шакирова, Булат Абдуллин, Түбән Кама. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. 2021 елның 1 сентябрендә республикада Пушкин картасы гамәлгә керә. Бу хакта хөкүмәт йортында узган брифингта мәдәният министры Ирада Әюпова хәбәр итте. Пластик яки электрон картадан 14-22 яшьлек кешеләр куллана ала. Картага салынган 3000 сум акчаны музейлар, театрлар, концерт залларында узатырган мәдәни чараларны карауга тоттырга мөмкин. Республикада әлеге картадан 230 меңнән артык кеше файдалана ала. Электрон
электрон Пушкин картасын алу үшін госуслуги культура кушымтасында тіркелерге керек. Шунда ук мәдәни шаралар афишасы да бар. Пластик картаны теләсә кайсы банк почтасы бүлегендә алып була. Быйыл 17-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале 5 сентябрьдән 10 сентябрьгә кадәр Казанда үтә. Быйыл фестивальгә 45 мең илдән 600-гә якын гариза килгән. Иң яхшы 50 фильм сайлап алу турыннан узган. Фестивальне үткәрү үзенчәлекләре турында хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әзерләгән язмада. Казан халыкара мөселман киносы фестивале Татарстан баш каласында 2005 елдан бирле уза. Быел кинофорум Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән һәм Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеме белән партнерлыкта узачак. Фестиваль үзенең яшәү дәверендә кинематографистларның абруйлы форумы статусына ия булды. Бу ел пандемияга карамастан безнең 45 илдән 584 заявка килде фестиваль өчен. Һәм безнең олы дәрәҗәле жюри осталары, алар барысы да Казанга килеп, һәм үзенең эшне эшләячәк. Һәм без бөтен кунакларны, республикада яшәүче кешеләрне бу фестивальдә зур кунак булып көтеп калабыз. Һәр номинациядә диярлек Татарстаннан фильм бар, һәм без аларны әлбәттә күрәчәкбез. Конкурс программасынан тыш тамашачыларны шулай ук параллель программа көтә. Россия уен, документаль һәм анимацион киносының иң яхшы үрнәкләре, ретроспектив һәм тематик сайлаулар. Фестиваль кысаларында иҗади очрашулар, түгәрәк өстәлләр, матбугат конференцияләре планлаштырылган. Биредә шулай ук кинофестиваль партнерлар өчен инвестиция, презентация мәйданчыгы, эшлекле мәйданчык һәм башкалар булачак. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. 16 августта Татарның мәшһүр композиторы, Татарстан Республикасының гимн авторы, Сырның халык артисты Рөстәм Яхинның тууына 100 ел тулды. Милли музыка өлкәсендә бурылыш ясаган, кабатланмас мирас калдырган шәхес безнең бай мирасын барлау, аларны халык хәтерендә яңартып туру җәһәтеннән Татарстан радиосы коллективы бу атнада чираттагы проектын башлап җибәрде. Шушы хакта тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә радионың әдәби сәнгать редакциясе баш мөхәррире Нәсим Акмалны чакырдык. Хәерле көн, Нәсим әфәнде. Хәерле көннәр булсын. Сезнең радионың әдәбият сәнгать әһелләренең әсәрләрен күмән аларның хәтердә халык хәтерендә яңартып тору өчен зур эш башкарганын беләбез. Көндәлек тормыш белән яшәгәндә, көндәлек җырлар белән яшәгәндә сезнең радиога тарих төпкелендә казыну кирәкме икән дип әйтүчеләр дә табылырга мөмкин. Сез андыйларга нәрсә дип җавап бирергез? Бу сорау миңа бик сәер тоелды әлбәттә. Әлбәттә без әдәбият сәнгать өлкәсендә теге зур якты из калдырган кешеләребезне, шәхесләребезне һәр вакыт аларның юбилейларын билгеләп барабыз. Ләкин инде менә безнең халыкның тарихында аерым бер урын алып тора торган шундый әдәбият сәнгать әһелләрен без менә шулай көнлекләр, атналыклар белән билгеләп үтү гадәти традиция дип әйтсәк тә була. Без аны узган ел башлап җибәргән идек. Менә бу елга кергәч кенә инде без Салих Сәйдәшевнең юбилеен, Гомәр Бәшировның юбилеен, Нәҗип Җиһановның юбилеен билгеләп үттек, һәм башкалары һәм менә Рөстәм Яхин. Менә Назым син әйткән сүзгә җавап шул. Бу безнең Рөстәм Яхиннар, Нәҗип Җиһановлар, Салих Сәйдәшевләр калдырган музыка бу безнең үткән түгел. Бу безнең бүгенге көнебез. Без аны менә бүген халыкның күңелендә яшәтергә тиешбез. Әгәр дә без аны халыкның күңелендә яшәтә алабыз икән, димәк безнең халыкта шушы рухта яшәячәк дигән сүз шулай бит. Менә шуңа күрә инде без үзебезнең фондта, Татарстан радиосының архивында сакланып торган материалларны форсаттан файдаланып әйтергә була. Шушы юбилей уңаеннан эфирга чыгарабыз һәм халыкның бик зур рәхмәтләрен казанабыз. Менә бу Рөстәм Яхинның юбилее бигрәк тә безнең өчен җаваплы карадык, без моңа дулкынланып дип әйтерлек әзерләндек. Һәм инде бик кызыклы, хәтта үзебез әлелек белмәгән ачышларга тап булдык. Безнең менә радионың фондында безнең студияда язылган язмалар гына 609
берәмлек икән. Субханалла. 609. Буларның барысын да тыңлап чыктык. Монда инде әлбәттә җырчылар башкаруындагы җырлар, романслар, Аның әсәрләре. аның әсәрләре, кайбер әсәрләрен бит инде аның берничә җырчы башкарган. Элек әйтик Мөнирә Хәбибуллинлар заманыннан башлап, хәзер инде Филүс Кахировлар, Ришат Төхфәтуллинлар шул ук бер үк җырларны башкарганнар, әйтик Дулкыннар ине, Сандугач һәм башкалар. Бу бит инде икеләтә, өчләтә арта дигән сүз. Фондның теге күләме. Аннары әлбәттә инструменталь әсәрләр. Аларның күбесендә шушы инструменталь әсәрләрне яздырганда Рөстәм Яхин үзе катнашкан. Пианист буларак яисә инде ансамбль составында. Һәм тагын бер кызыклы бер Рөстәм Яхин менә шушы җырчыларны үзе дә бик күп яздырган. Менә Рөстәм Яхинның үзе катнашкан язмалары гына 10% берәмлек икән. Менә шушындай зур бер байлык ята бездә. Һәм әлбәттә инде менә безгә бүтән радиолар белән, башкаручылар белән берлектә шушы фондны байыту турында уйларга кирәк. Чөнки бит инде менә сәхнәләрдә яңгырыймы, бүтән студияларда языла, ничектер бер сөйләшүләр алып барып, шуны бер урынга туплау, Рөстәм Яхинның үзенең бер фондын барлыкка китерергә кирәк дип уйлыйм мин киләчәктә. Менә бу язмалар арасында аның сирәк очраган яки без белмәгән әсәрләре, үзенең тавышлары ишетеләчәкме? Әлбәттә, менә бер шундый язма бар. Әле без аны әле тикшерү бар әлбәттә. Сара Садыйкова белән бер ират үзенең җырын башкара. Рөстәм Яхинның. Бу ират Рөстәм Яхин үзе булырга тиеш дип уйлыйбыз. Әле менә музыка белгечләре белән без аны яхшылап тикшерәчәкбез. Һәм инде әгәр дә хактан да шулай икән, без инде аны менә атна ахырларында тыңлаучыларыбызның игътибарына тәкъдим итәбез дигән сүз. Аннан соң менә бу 600-дан артык язма калдыру, миңа калса совет чорында бит әле бу. Худсоветлар чорында, әйме. Аның әллә үзенең дә худсоветта катнашуының нәтиҗәсе микән бу? Назым. Син бу үзеңнең соравыңа үзең ышанасың. Бүгенге фикерләүеннән чыгып, шуннан да бүген бит әле кемнең кулында, шуның авызында дигән сүз бар. Ул заманда андай бер юк иде. Әлбәттә Рөстәм Яхин музыкасы безнең фондка килү ул үзе бер мәртәбә булган бит инде үз заманында. Ул вакытта уймы? Әлбәттә сүздә юк. Менә без үзебезнең яшьләрне уйлап карыйк инде. Рөстәм Яхинның җырлары, Кригәл урманнарга, Китмә Сандугач һәм башкалар. Булар бит инде классика. Аннан соң Рөстәм Яхинның бит аның иң зур казанышы безнең әдәбият сәнгать өлкәсендә. Иң зур казанышы менә без бит инде үзебезнең халыкны шәһәр халкы дип әйтәбез име. Татар халкы гомумән ул шәһәр халкы булган. Аннан соң инде билгеле бер тарихи шартларга килеп кергәч, ул инде шәһәрләрдән сибелергә мәҗбүр булган име, авыл җирендә яшәгән. Ләкин авыл җирендә дә ул үзенең культурасын саклаган, шул шәһәр культурасын. Менә совет заманында инде безнең композиторларыбыз үсеп чыккач, Салих Сәйдәшевләр име, Нәҗип Җиһановлар, Фәрит Яруллиннар һәм башкалар, һәм Рөстәм Яхиннар менә шушы шәһәр культурасы безнең музыкабызда яңара башлаган бер вакыт була. Әлбәттә инде менә шушы хәрәкәтнең иң күренекле бер вәкиле, иң якты вәкиле дип әйтергә кирәк, ул Рөстәм Яхин. Ул безнең татар моңын Европа зәвыгы белән төргән кеше. Менә аның миңа калса инде иң зур казанышы, иң зур әһәмияте шунда безнең музыка өлкәсендә. Бик зур рәхмәт тамашачыларны, гомумән тыңлаучыларны һәр вакытта сискәндерерлек эштәлектә тапшырулар белән сөендерсәгез алга таба. Берсен Ходай, барыбызга да уңышлар. Рөстәм Яхин халыкның бәгыреннән чыккан моңнарын җыр итеп калдырды. Аның ул әсәрләре бүген дә безгә яшәргә көч бирә, асылыбызны оныттырмас өчен дуга булып яңгырый. Безнең сүзләребездә бөек композиторның рухына дуга булып ирешсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.